أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ilahi azan яңгыраган яңа мәчет изге җомга көнендә авыл халкын иман нурын иңдерергә чакыра. Дөмей авылында күңелләрне шатландырып, яңа Әл-Мәлик мәчете үз ишекләрен ачты. Олысы да, кечесе дә бүген Аллаһ йортына ашыга. Мәчетнең төзелеше 2023 елның апрелендә башланды. Урыны да бик очраклы гына сайланмаган бу иганәче чыгышы белән Дөмей авылыныкы булган Россия Федерациясының атказанган төзүчесе Рабис Салиховның туган нигезе. 8 ай элек башланган эш бүген сезгә әйтергә була инде тәмамланды. Мәчетimiz әзер. Үземнең семья исеменнән, үземнең балаларым исеменнән, балаларның өлеше дә монда бик зур булды. Минем балай кыз исеменнән, үзем исеменнән, семья исеменнән сезгә бүгенге көннән бүләк итеп алыгыз бу мәчеттә. Авыл өчен. 1-3 ел элек менә Җәмигъ Шәйдуллович белән киңәшләшеп урын эзләй башладым. Тиякта да карадык, бөякта да карадык, бик озак күп кеше белән киңәшләшкәннән соң урынын шушында эшләргә булдык. Ни өчен дигәндә, монда олырак кешеләр белә торгандыр инде, бу минем өчен изге урын. Монда минем прадед Малик туып үскән йорт. Көн бик салкын торуга карамастан тантанага авыл кешеләре дә биредә туып үскән, әмма бүгенге көндә читтә яшәүче якташлар да, төрле төбәкләрдән килгән кунаклар да җыйналды. Алар арасында республика башлыгы каршындагы дәүләт конфессия мөнәсәбәтләре буенча совет рәисе Азат Фаттахов, район башлыгы Илдар Мустафин, Илеш һәм Бакалы районнарының имам ахунды Рөстәм Абушахмин да булды. Кылган изге эшләре өчен Рабис Салих улына республика башлыгының рәхмәт хаты һәм үзәк диния назаратының Әл-Ихтисам медале тапшырылды. Наградить медалью Аль-Ихтисам сплощенность Салихова Рабиса Салиховича. Шейхуль Ислам Тальгат Сафа Таджуддин, Верховный муфтий, председатель Центрального духовного управления мусульман России. Зур дулкынлану, ихлас теләкләр белән иман йортының ишек алдында тасма киселде. Халык ниһаят эшкә агылды. Хәзер инде биредә 2 мәчет эшләп килә. 350 елдан артык тарихы булган Дөмей авылын динле халык дип ышанып әйтергә була. Мин эшләй башлаганда мәчеттә 80-90 яшьлек балалар гына иде. Менә әле вакытта пенсияга чыккан алар benim yaşım. Elhamdülillah zımkanımızlarına Мәһәбәт манаралы изге йорт ерактан ук күзне иркәли. Яңа мәчетнең үзенчәлекләренең берсе аның формасы. Ул мөселман дөньясының төп гыйбадәтханәсен Кәгъбәне хәтерләтә. Бинаның интерьеры заманча стильдә башкарылган. Мәчетнең ак киңлегендә алтын декоратив элементлар. Дин әһелләренә уңайлы булсын өчен мәчеттә дуалар өчен заллар гына түгел, йолалардан соң чәй эчү, шулай ук юыну бүлмәләре булдырылган. Икенче катка менәр өчен лифтта җиһазландырылган. Мондый матурлыкны күреп, әлбәттә, яше дә, карты да, читтән килгәннәр дә соклануын яшерә алмый. Шушы җомга көннәрендә авылыбызны Әл-Мәлик мәчетенең ачылуына шиксез шатбыз. Авылыбызда көндәр салкын булуга карамастан, бөтен кеше тирә-як авыллардан, районыбыздан, халалардан кайткан авылдашлар очрашты. Бик зур шатлык бүгенге көндә Дөмей авылында. Хисләрне аңлатырлык түгел. Бик шиксез шатбыз. Без шунда җомга намазларына йөрибез. Бар булган халык исеменнән рәхмәт Рабис абыйга. Алла берсе йөргән исәп бар, насыйп булсын. Матурмы мәчеткә шунда синең хисләрең? Хиш шиксез ул инде безнең авылыбызның йөзек кашы дисәң дә булыр. Инде кергәндә күренеп тора, һәр тарафтан янып, балкып тора. Барыбызда ушларыбыз китте. Субханалла, машалла дип сөйнеп торабыз. Дөмей халкы өчен, Дөмейнең укучылары өчен, шәкертләре өчен, укытучылары, мөгаллимәләре өчен сөйнәбез. Барсыз өчен дә, әлхәмдүлилләh, шөкер, шундый матур мәчет салган өчен
моны төзүчеләргә, авыл халкына барыбыз да бик рәхмәтлебез. Чөнки өр-яңа шушындый матур мәчет башка җирдә юк дип, барыбыз да алар өчен чын күңелдән сөенеп торабыз бүген. Районыбызда инде 36-нчы Аллах йорты сафка басты. Тантанага җыелучылар арытаба бергәләп өйлә намазын укыды, эссе пылау, татлы чәй белән дә сыйланды. Әлбәттә, һәркем Әл-Мәлик мәчете күп еллар дәвамында тирә-якка нур балкытып, иман юлына әйдәп торсын, авыл яшәсен һәм үссен дигән теләктә калды. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.